İptaşlar selam, vaqda aytgancha bizning endi Artbilar forumining natija yasov, yumqoqlov konserti menda endi laboratoriyalarning natijalarini biz ko'rashak. Biz bugun aymi ham endi sanoqli mezgillargina qolib bora shu choraga biz endi shohidlar bo'lуга ham endi men tezgina tortib chiqardim, tutib oldim hali Islom abini endi Bilar forumining art direktori. Шулай мәдәни программа белән шөгыльләнәбез монда. Беләсең, шуны әйтергә кирәк, миңа ошый менә Нурбәк әйтте, Батулла, теге лабораторияның нәтиҗәсе түгел, ул лаборатория дәвам итә ала. Булар менә 6 көн эшләделәр, нәрсәдер туды. Бәлкем Җимеше димәк. Җимеше нәтиҗәсе бәлкем булыр әле, Алла бирсә, туар тагын яңа альбом менә бу коллективның монда оешкан балаларның. Кем белгән? Яхшы. Яхшы. Димәк инде җимешләр, ашыбыз җимешләр. Димәк шушы ничә көн дәврендә барган, анда музыка, ләймән, аннарсын бию, театр. Һәрбер юнәлештә безнең 3 лаборатория. Әле бит остазларның аерым менә кичә карадык, 2 иҗат җимешләрен. Без инде Нурбәк һәм тагын Динә Сафина, алар бергә ясалар лаборатория һәм Лавында Шапа җыр куйды. Бик батыр килеп чыккан иде, әйтергә кирәк, миңа калса ул бер төрле тарихи да булды бугай. Тарихи, чөнки ул беренче тапкыр. Әле менә Остаз проекты ничә ел, соңгы 3-4 ел эшләп бара, ә менә теге елны форумда сөйләшкәндек, бәлки менә остазларны җыеп алар да беләсең, теге балалар шикелле, теге балалар шикелле телиләр, кайдыр катнашырга, нәрсәдер эшләргә, җырларга, биергә, үзләрен ничектер күрсәтергә монда. Ул бик яхшы. Бик яхшы. Чөнки балалар белән шушы сәл кешеләр белән гомумән инде бер вайбны тутасы килү ул бик мөһим. Алар белән бер дулкында булсаң, син алар да сине яхшырак кабул итәчәкләр, алар соң уртак тел табырга да җиңел нәрсәдер мәгълүматны җиткерергә дә, яңа нәрсәдер тудырырга да җайлырак, җиңелрәк алар белән. Һәм балалар да аларны бик җылы кабул итә, чөнки теге ел дәвамында алар өчен алар, укытучылар инде беләсең нәрсәдер анда әйтеп, өйрәтеп йөриләр. Анда үзләре чыгалар да, ул бит әле лабораториядә теге әзерләнгән ниндирәй бер түгел, алар 3 көн очрашып, тиз генә нәрсәдер килеп чыга. Шуңа күрә супер вообще. Менә Нурбәкнең лабораториясын алганда да ул инде дөрестән дә ниндидер репетициялар ясалган, ниндидер әзерләнгән программа ясау түгел иде, киресенчә менә шушы остазларны бераз гына яңа якта ниндидер ачтылар үзләрен. Аннарысын миңа калса шулай тагын бер тарихи вакыйга булды, ул кичә шушы остазларның лабораториясы вакытында ул да булса иң зур әйлән-бәйлән булды мондаймы? Шуннан да булды, шулай теге перформансның ахырында иң зур әйлән-бәйлән остазлар үзләре башлады. Кулга тотынып әйлән-бәйлән, аннарсын сәл кешеләр кушылды, Ничә кеше булды икән анда якынча? Кем белгән, менә 1000-гә якын кеше булгандыр инде, чөнки әле балалар гына 550, анда остазлар үзләре, оештыру комитеты, анда изге чишмә, барсы да по-моему киттеләр әйлән-бәйлән. Менә бит 1000-гә якын кеше әйлән-бәйләндә катнаша, харап ул теге рекордны кайдыр язып куярга да буладыр. Бу якынча как минимум билләрдә. Шулайдыр, алар әле ничектер тиз генә битерделәр. Бүтән форум территориясе булып йөргә буладыр. Атаган лабораториялар турында сөйләгәндә, сорашканда гомумән без инде аңлыйбыз, теге менә шушы төп юнәлешләр инде безнең театр, бию һәм җыр. Музыка. Ничек карыйсыз, мен уйланып йөрдем дә, мен әйтәм, нишләп юмор лабораториясе юк икән, я кино лабораториясе. Кирәк, яңа миңа калса яңа лаборатория кирәк. Без ул турыда сөйләшәбез. Анда архитектура, белмим, анда рәсем ясаумы, теге медиа искусство, хәзер ниндидер яңача, бәлки искусственный интеллект белән. Алар бик күп юнәлешләр, ләкин бу ел шулай ук безнең 9 лаборатория эшли, музыка, театр һәм бию. Һәрбер юнәлештә 3 лаборатория. Миңа бу формат бик ошый. Без аны беренче тапкыр ялгышмасам 4 ел элек керттек. Аңа кадәр бит безнең бу теге ярыш форматында, конкурс форматында уза иде. Теге балалар алып киләләр үзләренең чыгышларын, теге ел буе конкурсларда катнашкан, ниндидер бер өйрәнгән җыр мәсәлән. Ул аны алып килә, күрсәтә һәм анда үтәрә жюри, без сине алабыз концертка, сине алмыйбыз, сине алабыз дип торалар һәм шул сәйкешләр соңгы көнне көтеп, менә чыгыш ясыйлар. Без уладык, бу безгә
туры килми бу формат. Бу ниндер беренчедән ул әле теге ярыш, беләсеңме, балалар да бер-берсенә аха, син уздың, мин узмадым дип йөриләр. Һәм лаборатория нәрсә алалар? Беренче көнне кастинг узалар, һәрбер лабораториянең җитәкчеләре бар. Җитәкчеләре үзләренә команда сайлыйлар, анда 10 кешеме, 8 кешеме, 15 ме, кемгә ничекме, кемгә күпме кирәк. Һәм алар белән менә нәкъ монда, биләрдә, бу чатырларда җыелып, алар белән сөйләшеп, аралашып, аларны ишетеп, ниндер аларның иҗади импульсларын тоеп, нәрсәдер тудыралар. Нәрсә туды, менә бүген карыйбыз, күрәбез, күзәтәбез. Бу бит әле мөһим аның мөмкинлекләр, карау мөмкинлекләр лабораториясе булу да бик мөһим. Монда Мәсәлән, син үзеңдә тәкъдим итә аласың, үзең сынап карый аласың, бәлки син менә биеп караганда син үзеңне ача аласың. Мәсәлән, бәлкем син халык биюләре белән шөгыльләнәсең, син эләгәсең лабораторияга, анда contemporary белән шөгыльләнүче җитәкче, ул сиңа ниндер яңа бию ача, бәлки син аннарсын үзеңнең биюгә карашыңны үзгәртерсең. Миңа калса, бик яхшы формат. Аның бит әле таралуы да мөһим. Моннан миңа калса һичшиксез трендка әверелеп таралырга мөмкин. Районнарга, я булмаса шулай теге бүтән бию мәктәпләренә монда кайтып сөйләп, монда кайтып күрсәтергә видеолар, шулай бит, менә шулай биедек, менә шундый тәҗрибә бар. Һәм шуны әйтергә кирәк, мәсәлән, музыка, миңа якынрак музыка, шуңа күрә мин аеруча көтәм менә шул иҗади җимешләрне, музыка лабораториясының һәм теге елны, Сәләдинның ремикс ясадылар, үзгәрттеләр, Сәләт маршын, аннарсын Самрух премиясына алдылар ул номерны, алар тагын анда пирамидага килеп, кышкы тагын чыгыш ясалар, шуңа күрә дәвамы да бар, кайбер номерлар. Бетте түгел, аның дөрестән дәвамлы булуы да бик мөһим. Һәм инде бөтенебез көтәбездер, теге әзерләндек, нәрсәләр әзерләделәр икән быел, нәрсә белән сөендерерләр икән дип инде санаулы мизгилләр генә калып бара. Хәзер берничә минуттан башлыйбыз. Рәхәтләнеп, хәзер карыйбыз, шуңа күрә әйдәгез, бергә карыйк. Лайклар куегыз, комментарийлар язып барыгыз, Нәрсәләр ошады, нәрсәләре ошамады бәлки, кемнәрне таныдыгыз, әйдәгез, языгыз, аралашыйк. Башлыйбыз. Якты кояш дөньяны балкыта, күңелләргә нурлар яудыра. Безнең дуслык сезгә бүләк итеп, матур җырларына калдыра. Сайрап тургаенча күктә Birge
булганда, мин бәхетле тормышымда. Сәләттә иҗатым гел балкып торганда, еллар аша без узарбыз, һәм тулырбыз гел бергә. Йөрәгемә кергән сәлам, онытылмас гомергә. Шатлык бүләк итә безгә. Янәгән күркәп бигән кырларын, җырлыйк бергә дуслык җырларын, җырлыйк бергә. Җырлыйк бергә. Җырлыйк бергә. Җырлыйк бергә дуслык җырларын. Җырлыйк бергә дуслык Миләүшә Бахайруллина җитәкчелегендә музыка лабораториясе, дуслык җыры, авторская музыка һәм инде текст авторлары. Китмәк, әйдәгез сезне тагын бер әйтеп китик барлык бүген безнең монда торучы катнашучыларга. Сезнең каршыгызда Арсланова Ләйлә, Иванихина Асыл, Мингазыдинова Мәликә, Бикчентаева Индира, Мингазова Камиля, Нигматуллина Амелия, Нигматуллина Мәликә, Хабибуллина Динә, Шамсуддинова Эмилия, Фамжабау, Ишалина Адилә һәм инде Миләүшә Бахайруллина. Текст авторлары Ленар Шәкей һәм Ильяс Абыйфархуллин. Зур рәхмәт, әйдәгез алкышлыйк. Дуслык җыры. Без инде сезне озатабыз, тагын бер зур рәхмәт сезгә катнашучылар. Әйдәгез алкышлар, әфәрин. Һәм шулай Казат Абыхусаинов, әйдәгез аңа да алкышлар. Сезгә ошадымы? Әлбәттә, бу кичнең бик матур башлануы һәм инде без алга таба күчәчәкбез. Ләкин иң башында әйдәгез кичә узган остазларыбыз турында шулай ук видеоны карап китик. Игътибар экраннарга. Бу сменага безнең катнашучылар үзләре генә түгел, үзләренең остазлары, укытучылары белән килделәр, җитәкчеләре белән килделәр. Һәм без алар өчен инде 3нче ел шулай кызыклы программа әзерлибез. Һәм шулай ук бу елның яңалыгы ул лабораторияләр. 3 көн дәвамында безнең остазлар 2 лабораториядә эшли. Остаз проекты бик әһәмиятле, чөнки балалар белән төрле актуаль форматларын һәм материалларын кулланыр өчен, балаларга мисал булып торыр өчен остазларга да үсәргә бик кирәк. Һәм шундый мөмкинлекләр без монда тудырабыз. Әгәр дә аларның җитәкчеләрдә ниндидер яңа тәҗрибә алса, ничектер яңаша иҗат итү ысуллары белән танышса, бәлки алар бер-берсенә тәңгәл килерләр иде. Җитәкчеләре үзләренең укучыларына ярдәм итер иде, укучыларның белемнәре туры килер иде яңа алымнарга. Балалар киләләр монда ниндидер яшь остазлардан ниндидер яңа заманча мәгълүмат алалар. Шуңа күрә бу файдалы булыр дип өметләнәбез инде әлбәттә. У нас такой небольшой, я бы сказала, наверное, возврат в прошлое, потому что в основном своем учителя, особенно наши учителя, они выступают крайне редко. И получается то, что мы взяли совершенно новую для них песню, причем это старая татарская народная песня, и мы интерпретировали ее на современный лад. И в течение 3 дней мы ее разучили. Преподаватели все-таки зачастую центрируют внимание на своих воспитанниках и забывают про себя. А с них все должно начинаться. Я бы им всем пожелала заниматься
вокалом, музыкой, творчеством как можно чаще. Не забывать о том, что они тоже исполнители и что все у них получается очень хорошо. Әфәрин. Әйнді біз алға таба көшебіз һәм хәзір сезнең каршыгызда Искандер абый Нуризянов җитәкчелегендә театр лабораториясе һәм инде риваят әкият чыгышы узачак. Катнашучылар: Сәләхиева Зилия, Мартынов Ярослав, Ахмедзянова Регина, Шакирова Резиде, Нагивзянов Данияр, Шакирзянова Зарина, Пугачев Иван, Мусина Амиля, Деникаев Дамир һәм Хузина Камила. Уңышлар. Дуслар, исәнмесез, без бер-ике сүз генә әйтеп китим. Бу лабораториядә без нишләдек? Без актерлык тренинглар белән шөгыльләндек, уйнадык, сөйләштек һәм шул бөтен әйберне Кәҗә белән Сарык әкияте белән тоташтырырга тырыштык һәм сезгә шундый бер перформанс әзерләдек. Рәхмәт. Как сказал Нурбек абый, будьте внимательными, будьте добрыми. Борын заман бер ир белән хатын торган. Тормышлары шактый гына фәкыйрь булган. Астрыгыннар бер кәҗә берлә бер сарык. Булар булсында Кәҗә белән Сарык инде китсен бездән. Аларны асрапсың, ни файда бар? Китәргә, әнием,
Әтием, сіз борчылып китмәдегезме? Сіз бит инде яшьләр түгел. Ничек мин сездән китим? Инәем, аягың бит, аягың авырта. Кем идәдә савыт сабыларда идәннәрне юачак. Абзардагы сыерлар, тавыклар, алар нишләр минсез? Әнием, әтием, әйдәгез әле, сез бераз ял итерсез, рәхәтләнеп йокларсыз. Аннан без сезнең белән тагын бер кат сөйләшербез. Яме? Әти, әни, мин китмим. Минем торыр урыным яшәр өчен акчам да юк бит. Мин әзрәк акча эшлим. Аннан соң бәлки китермен. Сез мине куып чыгарасыз? Әти, әни, сез шаярасызмы? Мин бит сиңа кирәк. Мин файдалы. Сезнең яшьләр бара, мин яшь. Мин көчле. Үзесеннән мине җибәрәсе килми. Хәзер мин күрәм. Нәрсәгә соң мине куып чыгарасыз? Нишли инде мескен кәҗә белән сарык. Булмый хуҗа кушкасына каршы барып. Икесенә бер зур гына капчык тегеп, китте булар кырга таба сәфәр чыгып. Китте болар, хаман бара, бара болар, күренмидер күзләренә, ак һәм кара, бара болар. Кая бара Алла белә. Тукталмастан һаман бара. Кая бара алар Алла белә. Тукталмастан һаман бара.
Юл өстендә бер үлгән бүре башын таба. Кәҗә сарык ут янына якын барса, мискиннәрнең күз алдында менә нәрсә. 3-4 бүре утырганнар якын атка. Тыршып пешергәннәр алар бутка.
Ботқабызда Менә ничек ит таптык дип Ботқабызга Кәҗәйт, кайгырмагыз, бездә ит күп. Ул ит безгә, бөтенебезгә була тук. Әйдә тизрәк, сарык. Капчыктагы бүре башын китер алып. Торып әйтте шул арада өлкән бүре. Күп эшләр бетергән, күп яшәгән. Туктагыз ди. Су бик аз, суга керим. Ботка пешер кара. Мин дә аның артынан йөгереп барам инде. Коя баттылар була, карап килем әле. başlasın. Allahu, Allahu, gecelerini tauğa ku, gece dalını kimersin, kızım yukuğa gitsin. Allahu, Allahu, gecelerini tauğa ku, gece dalını aşasın, kızım yüklü başlasın. Allahu, Allahu, gecelerini tauğa ku, gece dalını kimesin, kızım
Авылда бер абзарда икәү калып яшәгәннәр икән кәҗә белән сарык. Запас пешән белән бөтен абзар тулган. Хуҗалары әби белән бабай булган. Димәк, сезнең каршыгызда Искандырова Нуридиана җитәкчелегендә театр лабораториясе һәм аларның риваять, әкият чыгышы узды. Әйдәгез тагын бер сәлкешләрне барлап чыгыйк. Саляхова Зилия, Мартынов Ярослав, Ахмедзянова Регина, Шакирова Резиде, Нагимзянова Данияр, Шакирзянова Заринә, Пугачев Иван, Мусина Амиля, Денекаев Дамир, Хамхузина Камила. Алкышлар, зур рәхмәт. Әйдәгез тагын бер поклон ясап китегез. Сез әфәрин! Зур рәхмәт сезгә, зур рәхмәт. Менә шулай. Без сезне каты-каты алкышлар астына затабыз. Әйдәгез тагын алкышлыйк. Әйдә без күчәбез киләсе лабораторияга, ләкин ул лаборатория күчер алдыннан шулай ук мин сезнең игътибарыгызны экраннарга юнәлтәм. Чөнки хәзер без театр лабораторияләре ничек узганын карап китәчәкбез. Игътибар экраннарга. Приезжает столько талантливых детей со всей республики, и такая замечательная возможность у них есть получить столько информации, обрести опыт новый, познакомиться с новыми классными людьми, познакомиться с интересными спикерами. Мы постарались составить разноплановую, обширную программу по театральному направлению, чтобы и было и актерское мастерство, чтобы была и пластика, чтобы они научились сценическому бою, что это такое, сценическому движению, чтобы они поработали со своим голосом, чтобы они вообще имели представление о том, что такое театр, как он устроен. Это очень здорово, что вот есть такое место, прекрасное, священное, Белярск. Инде хәзер сезнең каршыгызда Алексей Абый Макаров җитәкчелегендә музыка лабораториясе һәм аларның безнең ил татар халык җыры, ләкин заманча обработкада. Каршы алыгыз! Нуршат, повторите еще раз. Что к Нуршату было, повторите.
үзгесе. Алексей Абый Макаров җитәкчелегендә музыка лабораториясе һәм аларның безнең ил татар халык җыры заманча обработкада. Феофанова Амилия, Латыпова Сөмбел, Камалиев Амир, Тагирова Альфия, Панков Илья һәм инде Алексей Макаров. Зур рәхмәт сезгә катнашчылар, сез әфәрин! Әйдә
безнең чыгышыбызга, ләкин шулай ук аның алдыннан барлык игътибарыгызны мин экраннарга юнәлтәм, чөнки анда хәзер безнең ничек музыка юнәлеше әзерләгәннәр, барганнар барысын да күрәчәкбез. Әйдәгез, игътибар экраннарга. В этом году мы решили немножечко еще больше разнообразить нашу программу. У нас есть 3 лаборатории, совершенно разные. Туда отобрали супер замечательных ребят на отборе. Каждый год мы пытаемся разнообразить наши мастер-классы. У нас как есть мастер-классы по сценическому движению, как по актерскому, да, мастерству, вокал. Они пишут музыку. Ребята за час 20 могут написать трек. Это классно, потому что кто-то пишет слова, кто-то пишет музыку, кто-то сочиняет бит, и все это вместе получается безумно классно. Зур рәхмәт, менә ничек алар әзерләгәннәр. Инде хәзер безнең киләсе бию юнәлеше булачак. Onun өчен барыгызны да мин әйләнергә сорыйм, чөнки бию юнәлешенең киләсе лабораториясе нәкъ сезнең артыгызда узачак. Инде киләсе булып безнең Аида апа Шайхудинова җитәкчелегендә бию юнәлешенең «Соразмерность города и человека» дигән чыгыш булачак. Катнашучылар: Бабанова Виктория, Кривель Алина, Шакирова Карина, Замилова Саида, Каримова Адиля, Бусыгина Мария, Гильванова Адиля, Галиева Азалия, Утяшев Амир, Ричко Полина, Черемухина Аделина, Сибгатулина Дина, Анисимова Дарья, Захарова Элина, Хисматулина Альвина, Биктимирова Камилла, Гайнудинова Радмила, Жукова Елена и Батулина Зарина, һәм Раимова София. Каршы алыгыз бию юнәлеше.
Объект коммуникации воспринимает сообщение, расшифровывая коды городской культуры, которые содержатся в архитектурно-ландшафтной сфере. Улицы, дома, площади, скверы, проспекты — это еще и знаки, передающие сообщения. Ощущает насыщенность движением, звуки, шум и ритм города. При долговременном пребывании в городе мы теряем чувство целого. Отстранение в общении с городом нужно как пауза в диалоге, как остановка речи, позволяющая продумать новую мысль или же выслушать собеседника. Ритм шагов идущего горожанина – неизменная мера пространства. Изменяется город быстрее, чем сердца. Поэтому необходимо отметить, что соразмерность представляет собой не статическое явление, а имеет динамические характеристики. При позитивном присвоении город воспринимается как свой. Человек находит свое место в пространстве города, формируется сильная положительная эмоциональная связь, эмоциональность которой рождает переживание своей сопричастности к городу. На уровне телесных взаимодействий оно проявляется в потребности ходить по городу, в потребности получать насыщенные сенсорные впечатления, то есть чувственность. Телесность обеспечивает включенность человека в целостность города. Критерий не точность познания, а глубина проникновения.
Lasciò a chi travranca sestu ogni marinaro d'argo imbarcato fece amare la morte offeso mare ora da vendetta chi feo prima strinto dava la gina ora feo lançados in inferno in tempo d'una orata c'è tornato vero sempre sbrima desogare fu uno sparenucciate Sizning qarşınızda Аида апа Шайхуддинова жетекшілігінде бию юнәлішінің «Соразмерность города и человека» шығышы бұлдайдағы залқышлық. Бабанова Виктория, Кривель Алина, Шакирова Карина, Замилова Саида, Каримова Адиля, Бусыгина Мария, Гельванова Адиля, Галиева Азаля, Утяшев Амир, Ричко Полина, Черемихина Аделина, Сибгатуллина Дина, Анисимова Дарья Захарова Элина, Кисматуллина Альмина, Бектимирова Камила, Гайнудинова Радмила, Жукова Елена и Батуллина Зарина Хам Раимова София. Каминде Аида апа Шайхуддинова. Зур рахмет бию юнәлеше сезгә. Инде без күчәбез киләсе лабораторияга, ләкин алар алдыннан шулай ук сезнең игътибарыгызны экраннарга юнәлтәчәкмен. Чөнки нәкъ менә хәзер анда бию юнәлеше ничек узган икәнен сез беләчәксез. Игътибар экраннарга. Программасына караганда ул елдан ел кызыгая безнең өчен. Һәм аны төзергә авыр. Лабораторияларга караганда без һәр елны төрле укытучыларны, спикерларны чакырырга тырышабыз. Алар күбесенчә Мәскәүдән, Санкт-Петербургтан, Чиләбедән, төрле төбәкләрдән. Аларга монда килергә бик кызык. Һәм алар арасында да ел дәвамында теләүчеләр миңа язып торалар. Безнең дә киләсе килә, безнең дә биләрне карыйсы килә, бу форма эләгәсе килә дип язалар. Иҗат биләр форум беренчедән балаларны берләштерер өчен ясалган. Сәхнәгә чыккан бала, ул актер да булырга тиеш,
ул музыка белән дә мавырга тиеш, ул хәрәкәт белән дә хәрәкәтләнергә тели. Һәм инде алар менә бер-берсенә аралашып, аланнарда да, дәресләрдә дә илһамланып бер-берсеннән төп яңа ниндидер кичерешләр алалар. Һәм менә безнең бу иҗат форумының максаты. Инде хәзер сәхнәдә минем янымда әзерләгәннәр киләсе артистларыбыз. Ул да булса Тимур абый Валиев җитәкчелегендә музыка лабораториясе һәм аларның берсенең катнашчысының автор җыры «Мин хәтерлим». Һәм инде алар Балеев Роман, Зарипов Искандер, Хайруллина Диляра, Коварский Мартвей, Селихов Платон, Славина Наиля, Хусаенов Рустам, Золина Милана, Беккинеева Азалия һәм Залелединова Дина. «Мин хәтерлим» автор җыры. Без инде әзер, ә сез әзерме? Алайса, музыка юнәлеше сезгә сүз. Әйдәгез, тагын бер алкышлыйк безнең артистларыбызны. Каты-каты алкышлар. Әлегә әзерләнгән вакытта әйдәгез безнең катнашчыларыбызга ярдәм итик, сезнең алкышларыгызны бүләк итик. Давайте поаплодируем нашим артистам, поддержим их. Сегодня каждый, кто находится на этой сцене, волнуется, но они сделали невероятное и за 5 дней создали нереальные продукты. Совсем чуть-чуть остается. Это предпоследняя лаборатория на сегодня. Завершающая у нас остается только театральная. Без оны карашакбыз киләсе булып. Барыгызны да без гаилә арт объекты янында көтеп калачакбыз. Инде хәзер әйдәгез, мин менә шундый сорау. Кем бүген беренче Руслан абый Риманыз театр перформансында булды? Алкышлагыз. Ярый, бик шәп. Тагын бию юнәлеше Руслан абыйныкында кем булды? Бик шәп, ярый. Менә кем Сәмрух кыш янында Татьяна апа янында булды? Барыгыз да карады. Кем бүген ябылу тантанасында катнашты? Монда бер алам, бер дә алкышламый. Туктагыз әле, видеоларыгызны алып куегыз. Сез ябылу тантанасында булдыгызмы соң? Ярый абыйсы, рәхмәт, булгансыз икән. Ярый инде. Кем карады тагын театр лабораторияләрне? Ярый, менә бу нинди музыкаль лаборатория була безнең? Беренче, икенче, өченчеме? Өченче. Ярый, димәк, алар әзер, сез әзер, без башлыйбыз. Раз, два, раз, два. Сине күрдем
gel Min kaderliyim Min kaderliyim Min kaderliyim Qora chechlar bizning qushaq yana ushaq mening so'zlar senga sening xotlar yurak o'ynar men qadrlim men qadrlim men qadrlim seni ko'rdim butun o'ylarimni men unutdim sening yilmay yog'imli kun Şeşler meni ko'z oldimda bizning yuraklar Sen ko'rgach kuyganimni butun bolalar unutalar La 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 Seni yaratmam shunga ko'ra qilaman Men qadrlim seni ko'rdim butun o'ylarimni men unutdim sening yilmay yog'imli kun Where it's gonna be a flame, where is a flame, somebody get hurt. But just because it burned doesn't mean you're gonna die. You gotta get up and try, try, try. You gotta get up and try, try, try. You gotta get up and try, try, try. Whether you're the new, so look at them. Bütün oylarımı min unuttum sening yılmay yog'imli kun men qadrlim men qadrlim men qadrlim men qadrlim men qadrlim Aferin! Timur Abivaliyev yetakchiligida muzika laboratoriyasi ham ularning men xatirlim jiri. Aydaga samir qatnashchilarni barlab chiq, Timur Abiy sizni chaqiramiz. Albatta Timur Abivaliyev, Baliyev Roman,
Зарипов Искандер, Хайрулина Диляра, Коварский Матвей, Селиков Платон, Славина Наиля, Хусаянов Рустам, Золина Милана, Беккинеева Азалия, Хамза Лилидинова Дине. Alkışlar dostlar bizden yaş artistlarımızga sizge biz büyük zor rahmetli. Dostlar bizden indi tağın bir teatr laboratoriyası kalıp bara ham şunun üçün biz barlık olanlarını şakırabız Гаилә арт объекты янында. Анда безнең Булат абый Гатаулин җитәкчелегендә Тайна девичьей горы чыгышы булачак. Һәм аларның катнашчыларын да әйтеп китәм. Ул да булса Атлас Амина, Садыкова Зилә, Гайсина Ралина, Габитова Резида, Софиулина Рамина, Ильясова Энджи, Ахмедянова Юля, Юсупова Алсу, Гарипова Диля, Фатыхова Энджи, Галиев Карим, Низамова Зиля, Габдрахманова Миляуша, Фазулзянова Азаля, Абубакирова Амина һәм Ибрагимова Элина. Алар инде сезне көтеп калалар һәм тиздән безнең Тайны девичьей горы ачылачаклар. Барлык аланнарны да гаилә арт объекты янына чакырып калабыз. Урыннар билгеле түгел, сезнең ничек утырасыз килә шулай утыра аласыз, һәм тиздән безнең чыгышыбыз башланачак.
Улус Амина, Садыкова Зиля, Гайсина Ралина. Галиев Карим, Низамова Зиля, Габдрахманова Милявша, Фазулзянова Азаля, Абубакирова Амина, Кам Ибрагимова Элина. Алар sizin için Tayny Девичий Gары шығышын әзірләгәннәр. Һәм без башлыйбыз. Şiber güzel kızından da katılarak güle kulum mümkün değil. Eyye. Eyye. Eyye, eyye, eyye. Biz idik, biz unika kız idik. Kızlar. Biz idik, biz unika kız idik. Biz idik, biz unika kız idik. Biz idik, biz unika kız idik. Valla düştük, boğaşadık, leke girdik, boğaşadık. İgemindik, iğreştik, kuyuğa düştük, su içtik. Bir toptağa dizildik, şey yok bulduk.
Мин бит. Әти! Әти! Нәрсе булды? Әйдә уйнайбыз. Әти! Әти, әйдә уйнайык. Әти! Günlerden bir günni Irak şitilden tağın bir yigit kızlarının mehabetin yollara gelgen. Günlerden bir günni Irak şitilden tağın bir yigit kızlarının mehabetin yollarına gelgen. Bir günde şitilden tağın yigit kızlarının mehabetin yollarına gelgen. Ләкин ул да ялгызлыгына кайтып киткән. Сау булыгыз. Кайтып киткән. Кайтып киткән. Gərligini düze almışa zor köşlü əskər jiyip üç alırğa deyip bu jirlərge yanadan kilgen. Матур ак шәһәр хәзер ташландык хәлдә.
Артларына кым салып ташыйлар. Душман кушканны үттиләр. Тау. Bir kunni kiyov mаған тиеп шушы тау астында тырышмал тықымын Тірілей, күмәрге тілегенін хәбәр еткен.
очты. Инде без йомгаклый торган концертыбызды да карадык, ошагандыр дип ышанып калабыз. Дөрестен дә шәп булды. Иң сәләтле сәлкешләр, иң текә остазлар очрашса, менә шушындый концерт килеп чыга. Языгыз әле комментарийлар, кайсы номерларны гыра ашады. Гомумән, нәрсәләр өстәргә, нәрсәләр яңартырга була икән, языгыз. Һәм бик зур рәхмәт сезгә безнең белән булганыгыз өчен. Исегездә тотыгыз. Җанлы сәләт. Без сәләтне күрсәтәбез. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока!